Қайырлы күндер. Біз Манзара 2024 ел спорт һәм музыкаль премиясына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Мен қонақларыбызны тәқдим етем. Вафин Раиф Решатұлы, Татарстан Республикасы спорт министрлігінің жоғары қазанышлар спортын өстіру бөлігі башлығы, Шаймарданов Айдар Рауфатұлы, Манзара премиясына негіз салушы, Нұрғаянов Ленар Фаритұлы, Әгіржі районы башлығы, Шагин Искандар Искандарұлы, Татарстан Республикасы карате федерациясы президенті. Біздің матбуғат конференциясы екі дәулет тілінде барашақ. Мен бірінші етіп, Раиф Решатович, сізге сөз берем. Сіз айтып кетсеңіз еді, мына биылғы Манзараны нешек қаршы алабыз һәм онда нендей өзгерішлер болашақ? Добрый день, уважаемые журналисты, уважаемые коллеги. Всех с наступившим Новым годом. Всем желаю крепкого здоровья, радостей, много сил, чтобы работа шла хорошо и были хорошие результаты. Всех рад приветствовать от нашего министерства на пресс-конференции, которая посвящена музыкальной спортивной премии «Манзара», которая уже проводится 7-й раз. Это мероприятие у нас будет КРК «Пирамида». В этом году будут небольшие нововведения. Вот именно соревнования по крэш. Об этом более подробно расскажет Айдар Рауфатович. Также добавили программу соревнований вид спорта карате. Вот у нас присутствует как раз президент Федерации Искандар Искандарович Шагин. Он тоже расскажет, какие спортсмены там будут участвовать. Спортсмены будут такие ведущие на уровне мастеров спорта будут участвовать. Но на этом мероприятии соберутся самые сильнейшие борцы. Также будет участвовать у нас и молодежь перспективная, вот именно в крэш. Дали такую возможность, чтобы они тоже себя проявили. Но, как вот Айдар Рафасович обещал, мероприятие будет, наверное, лучше, чем в том году, потому что задача такая стоит, что каждый год надо все лучше и лучше проводить. Площадка «Пирамида» у нас считается довольно оптимальной. Мы это мероприятие проводили также и в цирке, пробовали проводить. Тоже было очень красиво там, в таком манеже. Проводили также и дворца единоборств, тоже было классно. Были также у нас представлены до этого виды спорта сумо. Тоже зрелищный вид спорта, тоже было очень здорово. Но мы все равно хотим, чтобы все-таки в соревнованиях, помимо крэш, нашего народного вида спорта, мы хотим, конечно, чтобы были такие единоборства, как и борьба спортивная тоже представлена. Вот карате у нас дебютирует. Надеемся, что в перспективе это будем модернизировать. Поэтому коллеги более подробно расскажут. Если будут какие-то вопросы, я готов ответить. Всем большое спасибо. Спасибо. Рахмат. Айдар Рауфатович. Қайырлы күндер, Манзара енді біздің шынында 7-ші ел ұза. Ел сайын біз форматын өзгертіп тұрамыз. Бұл енді біз көбірек иқтибар етеміз келе райондардағы күресшілерге де не үшін дегенде, олар біз профессионал спортқа көшіп, жердегі күреш белән шөгыльләнә торган, районга файда китерә торган егетләрне күреш аркасында читкә җибәрәбез, чөнки профессионал спортқа көшә башлады. Шуңа күрә біз бүгенге көндә 3 лигаға төзеп көрәш ярышын оештырабыз. Манзара премиясында ул алтын лига. Алтын лигада инде безнең дөнья чемпионнары, спорт сталары Манзара премиясын откан егетләр. Көмеш лига, анда инде Әгерҗе районында заманында зур нәтиҗәләр күрсәтеп, хәзер инде төрле районнар өчен чыгыш ясый торган Әгерҗе көрәшчеләре безнең шулай күрсәтәсебез килә. Бу районда да көрәш бар, көрәш үсә һәм бүгенге көндә менә Ленар Фаридович хуплап алды, чөнки шуннан да эшкә хезмәт итәргә, халыкка хезмәт итәргә килдем дип күрсәтә үзен беренчедән, чөнки эше дә күренеп тора. Аллаһка шөкер, без теге үзебезнең шушы Манзара кешеләр аренасына бары тик кешеләрне җыярга тырышабыз. Җитәкчеме ул, көрәшчеме ул, спортчымы ул, шуңа күрә бергә менә шушы тамашаны халыкка тәкъдим итәргә. Яшел лига инде әлбәттә балачагалар арасындагы көрәш ярышы, алар шулай ук үзләрен күрсәтерләр дип уйлыйм. Чөнки бу безнең буыннар бәйләнеше. Инде теге без бит инде бер Манзара гына була да, ел буе аны көтеп утырмыйбыз. Ел буе ел дәврендә эшлибез, төрле районнарда йөрибез, көрәш ярышларында, спорт ярышларын күзәтәбез. Менә бу ел без Кубок Акбарса
карате буенча шунда булдык. Менә анда без инде Карате Федерациясы президенты Искәндәр Искәндәровичның нәтиҗәле эшен күрдек һәм аның спортчыларын, каратистларны менә шушы манзара тамашасына тәкъдим иттек. Әлбәттә, башка спортларында чакырасы килгән, ләкин бу премия кысаларында карате күпкә истинрәк булып чыкты һәм тамашачыларга ул үзенең матур үрнәкләрен күрсәтер дип уйлыйбыз. Минем кыскача шушы. Ни өчен менә пирамиданы сайладыгыз сәхнәсен? Шунда ачыклык кертеп тәсиде. Пирамидага әйләнеп кайтты. Пирамидага әйләнеп кайтуының сәбәбе нәрсәдә? Беренчедән, тамашачылар соравы буенча, тамашачылар ничектер көрәшчеләрне читтән, ерактан карап утырасыбыз килмәй. Без халык битендә күнеккән майдан тирәсендә, һәр вакытта да майдан тирәсендә көрәшченең нәрсә сөйләгәнен, нинди алым булган, карап эшләргә күнеккән. Шуңа күрә без пирамида кысаларында шушы көрәшчеләргә якынайтырга тырыштык тамашачыны. Ул безгә уңайлы площадка һәм инде Казанның үзәгендә көрәш дигән сүз ул үзе дә начар түгел бит. Пирамида сәхнәсен әзерләү ул ничектер зур чыгымнар сорадымы, вакытмы дигәндәй. Берсе дә җиңел генә узмый, бөтенләй бернең без монда җылмаеп, көлеп, матур заставкалар куеп утыру гына ул бер эш. Аның артында нихәтле хезмәт, нихәтле финанс чыгымнары бар икән, аны берсе дә белмәй. Хәтта ки вакыт кенә менә бер тарих булды көрәш ярышы Сабан туенда. Бөтен дөнья чемпионнары җыелды. Көрәш булмый кала язды. Ни өчен дисез? Силгеләрне утканнар булып чыкты. Шуңа күрә менә монда бер гади генә әйберендә игътибардан югалтсаң, бөтен эшең юкка чыгарга мөмкин. Шуңа күрә һәр вакытта да уяу, һәр вакытта да чыгымнарын да, тегесен дә, монысын да. Көрәштә мин күргәнем юк, көрәштә акча эшләп байыдык дигән кешеләрне. Көрәш ул күп чыгымнар сорый торган, күп вакыт сорый торган, шушы бер патриотик һәм фанатик рухны көчли торган шушы чара дип әйтик. Рәхмәт. Ленар Фаритович, әйтеп китсәгез иде, менә ни өчен сез Әгерҗе районы быел беренче тапкыр дип әйтик инде. Һәм гомумән районнардан беренче тапкыр менә манзараның оештыручыларының берсе буларак катнаша. Ни сәбәпле сез менә алындыгыз һәм сезнең катнашу ул ниндирәк форматта булачак? Рахмат, хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле дуслар. Чыннан да без менә бу елны беренче тапкыр манзара премиясендә катнашабыз, Әгерҗе районы буларак. Аның инде яшерен батырын түгел, без менә Айдар Рафатович белән якташлар, без инде бер чорда үстек, бер вакытта күрше авылларда үстек. Мен инде кыскача гына әйтеп китәсем килә, менә элек-электән көрәш ул инде татар мөхитенең йөзек кашы булып тора. Менә безнең элекке вакытка килсәк, күпчелектә авылларда халык күбрәк яши иде. Авылларда балалар күбрәк ия. Һәм дә инде төрле вид спортлар менә зур шәһәрләрдә развиваться итсәләр дә, авылда көрәш бик нык көчле иде. Юктыр бер авыл баласы да авылда яшәп, авылда үсеп, көрәш белән шөгыльләнмичә калган. Андый бала юктыр мөһимдә. Менә без карасак, һәрбер нәтиҗәле җиткән безнең көрәшчеләребезне, алар барсы да әле бу районнан, әле теге районнан, әле бу авылдан, алар барсы да авыл балалары, алар барсы да авылда тәрбияләнеп, ниндидер зур нәтиҗәләргә җиткән. Без инде менә якташлар буларак та, дуслар буларак та, без бер чорда укыдык, бер класста укыдык дип әйтергә дә була, бер вакытта бетердек без бер елны. Бергә даже бер атна хезмәт әйтеп кайттык Пугачева военный частьта бик матур иттереп. И шундый фикергә килдек, көрәшне сакларга. Сакларга кирәк менә бәләкәй районнардан, бәләкәй авыллардан. Ул югалып калырга тиеш түгел, көрәшеп авыл Сабан туенда гына. Менә Айдар Рафатовичны менә шулай зур иттереп аны үткәрүе, ул популяризировать итә. Что зур премия бар, анда катнашып була, анда үзеңне күрсәтеп була, анда үзеңне булганлыгын күрсәтеп була. Без дә инде менә шуның өчен бик шат, бик нык горурланабыз, үзебезнең якташыбыз инде 7 ел буена шундый бик зур эш бара. Бу чыннан да әйткәндә бик зур эш бу. Аның инде финанс затратлары да бар, аның оештыру,
затратлары да бар дип әйтергә кирәк. Моның өчен бик зур сәләт булырга тиеш. Бөтен Татарстанның, бөтен татар халкының бийек булган көрәшчеләрен, тренерларын җыю инде ул бик зур эш. Һәм менә үзебезнең районга килгәндә инде бездә дә көрәш бик көчле иде. Безнең инде бик көчле тренерларыбыз бар иде, алар һаман да бар. Алар арасында инде менә Рөхфәт абый Шаймарданов, Афрет Сабирзянов, Сирин абый Галиуллин, алар инде бик күп көчле көрәшчеләрне безнең Татарстанда тәрбияләделәр. Бездә инде менә дөресен әйтергә кирәк, әзрәк төшенкелектә бу якта инде, шуның өчен менә күтәрер өчен иң беренчеләрдән булып, Агыжы районы Мансарада менә катнашып, үстергә дип менә шундый фикер белән бу елны менә катнашып карыйбыз. Бик күңелле булачак, бик матур булачак. Менә Айдар Рафатович үзенең коллегалары белән, командасы белән бик каты итеп әзерләнәләр. Әзрәк инде безнең дә анда 10% юктыр инде, конечно. Иң зурысын инде Айдар алып бара, аны дөресен әйтергә кирәк инде, әйме. Әзрәк без дә шунда булышабыз. Бик матур булачак, көтәбез барыгыз да, килегез, бергәләп матур иттереп, шушы спортивный, музыкальный премияны үткәргәндә дусларча булып, матур иттереп бергә катнашыйк. Рәхмәт. Рахмат. Искандар Искандарович, вы тоже расскажите, пожалуйста, почему вы приняли такое решение участвовать в Манзаре, хотя здесь борьба, а вы каратист. Всем добрый день. Ну, на самом деле, вот мы год назад познакомились с Айдаром Фаджем. На момент знакомства я не знал о том, что он один из основателей этой премии. Вот, но, честно сказать, несколько лет назад впервые увидел на просторах интернета это мероприятие. На самом деле следил, смотрел, интересовался, потому что видел уровень проведения очень высокий. И уже тогда первые мысли возникали, было бы классно, чтобы карате там тоже принял участие. Вот. И вот в этом году, когда Айдар Рафатович предложил принять участие, я нисколько не задумывался, сразу же согласился, потому что нам это тоже интересно. Мы всегда за развитие, популяризация нашего вида спорта, ну и вообще спорта в целом. Поэтому с радостью примем участие, и наши спортсмены, я надеюсь, что продемонстрируют всю красоту нашего вида спорта. Это будут какие-то соревнования или показательные выступления? В каком формате? Это будут поединки между сильнейшими спортсменами нашей республики среди мужчин и женщин на сегодняшний день. То есть бой между Данилом и Савиным Ильей, и среди женщин это Бекмуллина Камила, Завгарова Лия. Все спортсмены являются мастерами спорта России, все спортсмены являются членами сборной России основного состава по карате. Вот, поэтому уровень будет высокий, и на самом деле ребята все очень техничные, у каждого есть свои фишки, свои плюсы, вот, поэтому я думаю, что бои будут очень интересные. А у них до этого времени были поединки между собой, или это будет впервые? Ну, на самом деле у нас Савин Илья и Данилов Данил, они из разных весовых категорий, 60 и 67 килограмм, но совсем недавно мы проводили фиджитовое единоборство по карате, и там они встретились в финальном поединке. Вот. Тогда победу одержал Савин Илья. Посмотрим. Сейчас, я думаю, у Данила будет мотивация взять реванш. Спасибо. Рахмат. Сұраулар бар ма? Айе? Хәерле көн, Шәһриказан Илгизә Галиуллина. Быел концерт программасында кемнәр чыгыш ясаячак, шуны да әйтеп үтсәгез иде. Рәхмәт. Хәерле көннәр, без теге күбрәк көрәш ярышына игътибар иткәчтен, без җырчыларны бер ара читкә куя башлаган идек. Гел көрәш тә гел көрәш. Хәзер инде менә без, сез дөрес әйтәсез, без быелдан тагын да менә булган безнең заманнар 34 артист катнашадыр тамашада. 34 артист. Бу инде Манзара проектына өлеш кертергә теләгән җәмгыятькә, татар халкының үсешенә үзләренең клиплары гомумән шушы форматта. Быел исә инде без шулай шоу программа бик яхшы булачак. Менә безнең махсус кунак итеп быел Диля Нигъматуллинаны чакырабыз. Алла бирсә, узган елларда инде безнең Зәйнәп, Салават, Раис Фасихов һәм башка зур артистлар катнашадыр. Шуңа күрә җырчылар котировкасы шушлардан да ким булмаячак, Алла бирсә. Әлегә берсен генә әйтәбез, чөнки безнең артистларга халык жюри
көрәшчеләргә килсеннәр. Менә көрәшчеләрдә инде без менә шул вакытта аңларбыз. Көрәшчеләрне халык яратамы? Әллә артистларны яратамы? Шуңа күрә менә бүгенге көндә шушы көтеп махсус кунагыбыз Дилә Нигъмәтуллина әлегә. Рахмәт. Бармы сораулар? Әйе. Исәнсез, приз күләмендә әйтеп үтмәсез микән? Приз күләмнәре безнең менә төп бүләк, символический рухи бүләк бу чемпион поясы, ләкин без инде ел саен көрәшләрне бердә кимсетмәйбез, һәр вакытта зур бүләкләр куябыз. Менә башка ярышларда карасаң, башка лигаларда йөзләре кызарып, каннары агып, баш мийләре селкенеп чыгалар, зурлап 100 мең дип күтәреп торалар. Безнең көрәшчеләребез тирләргә дә өлгермәйләр. Без 100 мең дип тапшырабыз. Шуңа күрә матур көрәш күрсәтсәләр, безнең 100 меңнән дә ким булмаячак бүләк. Көрәшчеләргә менә алтын лиганыкы. Башка көрәшчеләрнекен әлегә әйтмибез. Шулай ук безнең чөнки спонсорларыбыз бар. Спонсорлар ярдәм итәчәк. Төп менә безнең алтын лига дигәндә инде 100 мең, 60 мең, 30-30. Рахмәт. Әйе. Машина тәкә иш әйберләр бирелмәй инде, Без 2 ел, 3 ел машина уйнаттык. Без менә Ксеркта уздырганда безнең анда 1900 кеше килә башлады. Машина уйнатабыз. Ләкин тамашачылар аудиториясы кими башлады. Ни өчен дигәндә, чөнки билетны байраклар 20-шәрендә алалар. 20 билет ала, билетлар алынып беткән, урын буш. Булар машина атырга киләләр. Шуңа күрә без бу фикердән баш тарта башладык. Беренчедән, икенчедән машина бәясе дә артты бит. Үзегез беләсез, монда машина алу өчен бер 3 манзара оештырырга кирәк. Һәм көрәшчеләр дә, җырчылар да тулысынча шушы проект кысаларында эшләргә тиеш тамашачы өчен. Менә шундый моментлар булды. Без каршы түгел, теге бүләк итүче спонсорлар булса, көрәшкә менә китереп бирәбез, җегетләргә бүләк булсын дип. Теге Айдар Шәймәрдановка түгел, манзара проектына көрәшләргә китерсәләр без бик шат. Тагы бер соравым, тагы 2 сорау әле. Көрәшчеләрнең яше ничәдән ничәгә кадәр сезнең иң яшь көрәшче кемдә һәм иң олысы? Иң яшь көрәшче безнең бала чагалар инде 30 килограмм авырлыкта, алар 12-13 яшь тирәсендәге егетләр. Иң зур көрәшче дигәннәре инде бүгенге көндә Илшат Идиятовтыр, ул 83 елгы 40 мең тиягына чыккан көрәшче инде. Димәк, бит инде менә көрәшче безнең башка төрләрдә тиз китәләр пенсияга. Менә көрәштә әле 50 яшьтә дә, 60 яшьтә дә көрәшүче спортсменнар бар. Шуңа күрә менә манзара кысаларында 40 мең тиягына чыкканнар бар. Аннары менә бу дигә карагачтан бер фикер туды. Туды дип инде уйлап куйдым. Анда язылган сезнең каратисты, артисты, борцы дип. Минем аңлавым буенча бит инде монда борцы беренче булырга тиеш. Син курыкмыйсыңмы киләчәктә сине каратистлар бәреп төшерер дип? Мин каратэ белән үзем дә шөгыльләнгән. Шуңа күрә теге көрәш белән менә көрәшчеләр карасыннар, үзләренә алга күтәрергә кирәк, көрәшне үстерергә. Каратэ бүгенге көндә иң зрелищный видларның берсе. Бүгенге көндә хәтта аларга бриллиантовый кубок тапшырдылар как одно из лучших федераций по организации мероприятий. Менә без дә шушы нәтиҗәгә, бу Россия күләмендә, без дә шушы дәрәҗәгә җитәргә тиеш. Көрәшчеләр, артистлар, алар бер-берсеннән җирак түгел инде. Илназ. Да, бір сұрау бар. Мына Айдар, икенче поясной бит бар бит деп қойғансың бит. Серебряный лига менә бу мен аңладым, менә хакимият башлыгы да әйтеп кетті. Монда әгерҗе көрәшчеләрен күрсәтергә кирәк дип аңладым инде мин. Булар арасында көрәш ничек барачаксың? Обычный барачакмы? Аларның тоже весовой категориялар буенчадыр инде дип аңладым мин, шулай бит? Менә көрәш бит инде ул естественный отбор дип әйтик. Без кеше хайваннар дөньясының иң бөек баскычында торабыз. Шуңа күрә монда көрәшкән кеше нинди хәйлә белән җиңәме, әллә ул авырлыгы белән, тактика белән, бу көрәшченең үзенең мөмкинлегеннән тора. Шуңа күрә монда әгерҗе лигасында кем тели, анда инде теге юк-бар көрәшчеләр түгел, алар күбесе башка районнарга да көрәшергә мөмкиннәр. Ну, тормыш шулай итеп китергән, алар шунда яшәргә мөмкин. Ләкин бер кайчан да әгерҗе сабантуен калдырып, кадәр читтә көрәшеп биргәннәре юк. Тугры көрәшчеләр, шуңа күрә монда без җыйдык иң көчле көрәшчеләрне, төрле үлчәү авырлыкларындагыларны.
Yok теге классический шу вакыты шул бериле ните шын көрәш булачак инде Бу манзара кагыйдәләре буенча безнең манзара шоу форматы кысаларында безнең кагыйдә бераз көрәшнекеннән үзгәрәк. Чөнки безнең төп максат көрәшчеләр көрәшсен. Чөнки бер соңгы балны ала икән көрәшче, аңа как теге соңгы балны алган период тәмамланган, соңгы балны алган кеше буларак тагын бал истәлә. Монда бонус булып бара. Шуңа күрә көрәшчеләрнең стимулы көрәшергә. Әйе, шулай була инде. Бер бал алдың, период ахырында сиңа тагын бер бал булачак. Шуңа күрә монда кем горячая картошка режимы дип әйтик. Кем тизрәк ала, кем беренчерәк алып бетерә очколарны шундый система буенча. Без инде Ленар Фаридович белән бу турда сөйләштек, киңәшләштек. Теге эленке салынкы җири торган көрәшчеләр түгел. Без үзебез дә шаккаттык. Ничаклы көрәшче бар икән, моңарчы битендә аны күрергә кирәк булган. Менә без шулай итеп көрәшчеләрне, әгерҗе көрәшчеләрен таба алдык Ленар Фаридович белән берлектә. Ленар Фаридович, бәлки сез дә әйтеп китерсез, менә ничек сайланды бу көрәшчеләр? Булар теге кырып себереп алындымы, әллә иң яхшылармы? Бу көрәшчеләр иң яхшыларның списогында дип әйтергә кирәк инде. Булар данлыклы көрәшчеләр. Булар инде барсы да безнең Агыжы районыннан. Алар инде кайберләре һаманда безнең Агыжы районында яшиләр, хезмәт итәләр, эшлиләр. Кайберләре инде менә калган шәһәрләргә күчеп китеп яңа тормыш коралар. Шуның өчен инде менә без барсында җыярга тырыштык. Алар безнең якташлар. Үзебезнең Агыжы егетләре иттереп, менә шулай иттереп чыгарга. Монда бүтән районнар өчен чыгыш ясаучылар да бар. Алар башка районнарда яшиләр инде. Яшиләр. Андыйлар да бар. 2-3 кешедер инде. Илназ. Mümkün mü benim Hayırlı günler. Tek машина турында сұрадылар. Шул сұрау еді менен быйыл булмый ахырсы. Айдар Рауфович, сіз өзегізде де 3-нче ел ялгышмасам көрәштегез бит инде. Ишат Диядов белән узган ел булмады. Ул алыш тоже көтелде тамашачылар тарафыннан. Быйыл сезнең физик әзерлегез ничек һәм ни өчен катнашмыйсыз? Әллә катнашасызмы? Бу сюрприз булып торамы? Мин физик яктан бик әзерлекле, чөнки без Раиф Ришадович белән бергә шөгыльләндек. Бер тренер астында безгә ярты ел җитә көрәш аренасына керер өчен. Ныклап шөгыльләнсәк. Менә мин сезгә шуны гына әйтеп узам. Мин көрәш минем хыялый. Тәбәрле дигән авылда яшидек без. Безнең 18 километр созлыктан чыгадыр. Әтимен алдыларга ирек бирмәс. Бер тапкыр барабыз, попутка китеп торабыз, Казан ярышына барабыз дип. Юк. Созлыктан әле 2 сәгать чыгабыз комби белән. Китәбез 2нче ярышына. Юк. 3нче елны таптык, ниндидер Урал. Теге созлыклардан җыри торган зур Урал белән киттек Нырлатка 97нче елда. Әти башны тукып бара. Беренче тапкыр барабыз, бәлки соңгы тапкыр барабыздыр. Әгерҗидән Нырлатка җиңмәче кайтырга ярамый. Шунда мин 97нче елда беренче урын алдым. Мин Әгерҗинең беренче официаль ярышларда чыгыш ясаган чемпионы. Любой статистиканы карасагыз, шулай. Аннан 2000нче елда тагын 2нче тапкыр бардым. Шунда да Шаллыдан да беренче урын алдым. Мин менә шу мөмкинлек юк җиргә, ярышларга. Әгерҗидән кая килеп җитәсең анда? Безгә шалтыраткан киләсезме? Килсәгез, әйдә, иртә белән үлчәнерсез дә. Без анда килгәч кенә беләдерик үзебезнең авырлыкның нинди күләмдә икән. Теге амбар ниләрендә үлчәнәсең, анда 5 кило разница белән иртән киләсең 40-ка дип, кичтән буласың 50 килограммда. Шуңа күрә анда юк. Аннан соң киттек без Актанышка. Актанышка барганнан соң иртә белән мин нәрсәгә безнең менә бөтен асылы манзара оештыруның бу теге кичкенә чакта үзенең тормышка ашмаган хыяллар дип әйтик. Без килдек Актанышка, мине 40 килограммга иртә белән язалар. Икенче көнне мин көрәшәм 50-дә. Ярарсыз, Әгерҗидән бер генә килгәнсез бит дип. Менә шуңа күрә безнең Лототрон сәхнәдә онлайн рәвештә узуда. Менә шу теге гаделлек булсын өчен нигезләнгән әйбер. Узган елны җегетләр булай дип сөйләшик. Илшат Идиятовны җиңү өчен мин күрәсмен юл узырга кирәк булды. Татарстанның иң яхшы чемпионы Манзара проектын оештырырга, спонсорлар табарга, Илшат белән көрәшеп аны җиңәргә. Ләкин аның өчен нәрсәгә үземә теге безнекеләр битендә кайбер көрәшчеләр Муса Җәлилне Татарияны да, Россияны да данлы көрәшче булып йөри. Мин 38 яшымда джиу-джитсу буенча Татарстан чемпионатында икенче урын, грэплинг буенча Татарстан чемпионы, сумо буенча Казан чемпионы, сумо буенча ПФО бронза, всероссийский соревнования джиу-джитсу беренче, греко-римский буенча Казан беренчелеге,
Татарстанда икенче урын. Тагын ниндидер видлар әле булды всероссийский джиу-джитсуны әйттем. Удмуртия чемпионы. Хәзер китерегез миңа кем миннән дә титуллырак татар көрәшчесе шу видларда алган. Шуңа күрә миңа ярты ел җитә көндәшемә каршы әзерләргә. Мин риза, ләкин теге әгерҗедән булгангамы инде мине теге көрәштерәселәр килмәй, җиңелдертәселәр килмәй, ниндидер данлыклы көрәшләрне. Мин әзерләнсәм, әйтәм бит, любой белән көрәшәм. Миңа разница юк. Ну, хәтта менә шулар Анис Лаҗетдинов, Радик Салаховлар белән дә алышырга әзерсез. Разница юк, абсолютно. Менә ярты хәзер дә менә хәзер миңа бирегез 15 минут әзерлек. Көрәшәм. Җиңәмме, җиңмәй мансы юк, но мин көрәшәм. Бик кыю шәгыршман. Инже, сорама. Монда инде алда номинацияларда билгеләнгән бит. Быел беренче тапкыр 10 номинациядә бүләкләячәкләр. Ул номинацияларны кемнәр билгели, конкурс бардымы? Шуның турында тулырак әйтеп үтсәгез иде. Рәхмәт. Безнең ел дәврендә менә без карап барабыз бит инде. Ел дәврендә безнең белән кемнәр хезмәттәшлек иткән. Ел буе безнең бик күп эшли административный группа, матчмейкерларыбыз бар. Кайсылары өйрәнеп бара, һәрбер көрәш ярышларын бар безнең теге махсус аналитиклар кемнәр утыра. Кайда ничә статья чыккан, әйтик, журналистика өлкәсенә кагылсак. Шулай ук менә безнең фикер буенча һәм халык фикере буенча төрле регион күләм бәйгеләрдә кем җиңгән, нинди исемнәр бирелгән аларга, бәлки атказанган исемнәр бирелгәндер. Шулардан чыгып, менә шушы кешенең безнең манзара керткән өлешен исәпкә алып, тулаем бер җиңү рәвешендә менә шулай итеп без аларны быел билгеләргә булдык. Менә безнең артистлар, спортчылар халык мәхәббәте номинациясында калды. Алар халык билгели. Рәхмәт. Бармы тагын сораулар? Миннән сорап язганнар, нишләп Илдар Хәмитов юк дип. Илдар Хәмитов узган елгы чемпион, ләкин ул бүгенге көндә менә әле кичә генә миңа шалтыраттым, ул Мәскәүдә үзенең хәзерге көндә җәрәхәтләрен төзәтә, киләсе сезоннарга әзерләнә, ике аягына да ул операция ясатырга мөмкин. Мин аны манзарага кайталасыңмы дидем, кайталмыйм диде, бәлки, чөнки аның әле тернәкләндерү процессы ике атнадан да ким булмаячак. Рәхмәт. Тагын бер генә сорау инде шушы тамашачыларны җыю темасына дип әйтгәндә. Манзараның булуы турында без соң белдек. Шәхсән мин үзем соң белдем инде. Бүгенге көндә ничек билетлар сатыламы, никадәр сатылган, тамашачылар никадәр тулы булыр микән зал? Сезнең фаразларыгыз ничек? Сез генә түгел, бездә аны әле 9-10 гына белдек. Без ныклап оештырасы икәнен. Шуңа күрә тамашачыларны реклама өлкәсендә инде безнең бара, безнең стабиль тамашачыларыбыз бар. Алар инде 1000-нән дә ким булмый, но быел без әзрәк масштабны киметтек. Безнең 500-гә генә калдырдык урыннарны. Чөнки теге комфортта булсын, йомшак урындыкларда утырып карыйсылар килә халыкны теге киметкәчтән күп чакыру билетлары сырый башладылар. Шуңа күрә без тамашачыларның нәкъ менә көрәшчеләргә промокодларын куеп, кемнәрнең актив көрәшчеләр икән, бу бит инде безгә килмиләр, Айдар Шаймардановны карарга килмиләр. Айдар Шаймардановны карарга 300 кеше килде. Цирк аренасына Илшат Идиятов белән промокод буенча алып. Минем тамашачым. Менә көрәшчеләрне яраталармы, юкмы? Промокодларын алалармы, юкмы? Менә без шундый аналитикада алып барабыз. Промокодлар буенча җыялар. Әйтик, Муса дип җыяла да, билет ала, без тегендә күрәбез. Бу көрәшчене 5 кеше яратамы, 10 кешеме, 20, 100 шулай итеп. Сату буенча теге безнең халык бит, татар халкы көрәшне гомер буе бушка караган. Безгә чыгымнарны каплар өчен берникадәр дәрәҗәдә теге мәзәге күбрәк кызыграк моның. Чөнки бу суммадан без көрәшчеләргә акчаларын быел шулай дип эшләргә булдык, көрәшчеләргә бүләбез. Кайбер менә кемнәр җыя, көрәшчеләр үзләренең бонуслары буенча дип әйтик, промокодлары буенча. Без аларга шулай ук дополнительный бонус бирәбез шушы сатылган билетлар исәбеннән. Сатылуы теге җиңел әйбер түгел инде, бөтен әйберне системны эшләргә кирәк. Шуңа күрә әйтәм бит, теге оештыру мәсьәләсе буенча теге авырлыклары бар. Халык җыю буенча
гомер буе ничә дистә еллар буе Сабантуй карап өйрәнгән халыкны, мә билет алып тагын буларны каралы дип китерү җиңеләй бер түгел. Ләкин заллар безнең Алла бирсә тулы булачак инде. Но монда инде Әгерҗе районында ярдәм итер дип көтеләдер инде. Әгерҗедән дә күпмедер тамашачы киләчәктер. Автобуслар бәлки. Менә үткән елны без Агырҗы районын күрсәттек Дом дружбы народовта. Үзебезнең милләтебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, үзебез дә көтмәгән идек, анда бит инде зал бәләкәйрәк, 200 урынлык кына инде. Анда килде 500 кеше. Шуның өчен беринде курку да юк. Үзебезнең районда үскән, киткән, монда Казанда урнашкан якташларыбыз булачак. Шул уңайдан тагы бер генә тәкъдим инде бу сорау менә элегрәк Әгерҗедә мин хәтерлим, даже хатын-кызлар арасында Россия кул көрәштерү буенча армрестлинг инде хатын-кызлар арасында Россия Европа чемпионнары булды. Шулай бит. Хәзер бармалар ничегрәк икән менә бу. Мин менә нәрсәгә әйтәм, менә карате дип әйттем бит. Карате да әйбәт, ләкин менә ул кул көрәштерү тоже зрелищный вид спорта ул. Шулай бит, Раиф? Ул потому что тем более үзегездән булгач менә теге бер-ике кеше әйтик, бер-ике кеше парын чыгарып, хәзер ни хәлдә икән менә кул көрәштерү? Сездә спорт буларак дип әйтәм. Дөрес әйтәсез, буквально менә 15 ел элек бу спорт буенча инде безнең данлыклы авылдашларыбыз Россия чемпионы, Европа чемпионнары булды кул көрәштерү буенча. Бу эш һаман да бара. Безнең тренерыбыз Руслан Закиров эшли. Ул инде шушы зур нәтиҗәләргә үзенең якташларыбызны җиткерде. Шулай ук ир балаларыбыз да, кыз балаларыбыз да шушы спорт белән шөгыльләнәләр. Бу безгә тагын бер фикер, бәлки инде киләсе манзараларда ул направлениедә кертеп карарбыз. Рахмат. Искандер Искандерович, вот тут вот вопрос задали по зрителям. Как вы думаете, вот сколько зрителей придут посмотреть поединок Данилова и Савина? Ну, я так скажу, что каратисты уже покупают билеты прийти посмотреть поединок. Ну, если мы говорим вообще о популярности карате у нас в республике, то вот сегодня упоминали мы Кубок Акбарс, всероссийский международный турнир, который мы проводим ежегодно. Проводим во дворце единоборств Акбарс. В этом году, в прошлом году, в 2023 уже, мы проводили в апреле. Во время открытия соревнований у нас проводились поединки за суперкубок Акбарс. Это были тоже вот здесь фотография как раз Данилов против спортсмена из Кыргызстана. Это был бой за суперкубок Акбарса. Трибуны были полные, то есть там 2000 посадочных мест. Все места были заполнены в этот момент во время открытия. А вот что вы можете посоветовать борцам, чтобы они получили такой же кубок, что надо делать? Кубок вы имеете в виду, который по организации? По организации. Ну, эта премия учреждена в Федерации карате России, вот, поэтому я не знаю, вот там в Кареш есть такие премии и так далее. То есть мы проводили наши соревнования. У нас в этом году в республике, в России прошло 26 всероссийских соревнований под эгидой Федерации карате России. На каждый турнир приезжал инспектор, который оценивал по определенным критериям все соревнования. Вот, то есть каждый турнир был оценен. И по итогам года, вот мы были на собрании в Москве, там уже подводили по вот этим критериям итоги, и Кубок Акбарс признали лучшим турниром в России. Поэтому мы только сделали свою работу, как могли, сделали ее максимально хорошо и ответственно. Вот вы наблюдаете вот эти соревнования по борьбе Крэш, и как-то следили до сих пор? Ну, как-то смотрели? Можете как-то оценить со стороны, так сказать? На самом деле следил, да, даже посещал. Во дворце единоборств были соревнования. Тоже для себя отметил то, что было достаточно много зрителей. Вот, причем это даже было не во время открытия, насколько я вот помню, а просто в процессе соревнований. Точно так же есть очень красивые моменты. То есть в любом виде спорта есть своя определенная красота. Вот, и на самом деле, я думаю, важно, когда человек приходит извне и может для себя что-то увидеть интересное, то, что ему понравится. Поэтому вот лично я, то, что я наблюдал, то, что я видел своими глазами, мне было интересно, мне понравилось. Своеобразная вот эта бросковая техника, вот, свой определенный там накал страстей, вот, поэтому...
Біргіне сұрау берейін әлі мен Искандер әфенді сізге. Мына карате дейбіз бет енді біз ол киноларда көрсетелер бетін карате. Аның бірінші түрлі бір 5-20 түрі бар енді әймі. Ансы теге мен нәрсеге берем. Мына менің екі ұнық Солат көпірінде тұралар енді каратеға үйрі ikisi de. Ну, тренері айтып қойды енді бұлардың кім екенін айтмайм. Баштан мына олар мектепте үйрген оқығанда үйрсіндер дейді. Үйрсін де действительно мына мен қарап барам енді оларны тіге Акбарыста да болды узған ел май байрамында тіге жеңі күніне. Анда карате білен грек-римский татарша күреш болды. Бик көбейінді анда балалар. Бүтін Қазан бойынша жиғанда олар бик меңнәрше шыға тіге карате. Элек бетейді вообще ол запрещенный еді. Бір 20-30 жыл елек мындан деп айтеген. Ну, қарақият. Мына аларның мына сіз айтасыз мында 2-4 кіші неге шыға алмайлар аларның көбісі. Ну, аларның аңлашыла енді көбісі айтайық, менің тіге малайларыны чемпион ету түгіл, алар жүрсінлер, қаракәтінәтсінлер, тіге қойсы бет білән болса да деп айтам. Мына не үшін тіге жоғары дәрежелерге жетмейлер алар деп айтмақшы болам. Мына бәлки бізде шортлар жоқтар, бәлки біз генә білмейбіздер. Мен нәрсеге айтам, мына карате деп әлі мен спорт турында енді бір 40 ел язам. Мына бұл спортшыларның әлі қайбірлерін мен білмейдірейм каратисарына. Рекламада жоқтар бәлки аларға. Нешек нәрсе деп айтасың? Пробиваться подросткам очень тяжело, ну, получить, я так понимаю, там, ну, пробиваться подросткам очень тяжело, вот, так скажем так, черный пояс не могут получить, да. Ну, Ну, условия нормальные есть для детей. Но из детей, вот, допустим, 1000 занимаются сейчас карате. Это же такой вид, ну, кино, фильмы смотрим же мы, там, брюшлиларны, жекешанларны қараймыз. Но очень мало выходит на уровень, допустим, России, этих каратисты. Почему? Ну, смотрите, на самом деле, вот вы говорите, да, правильно, много детей занимается, но там к более взрослому возрасту там, кто-то в институт поступает, кто-то работу идет, да, и не все спортсмены остаются в спорте. Вот сейчас на данный момент наша республика по числу взрослых спортсменов, ну, наверное, одна из лидирующих в России, потому что у нас сейчас порядка там 15-20, по карате я говорю сейчас, да, порядка 15-20 взрослых спортсменов есть, которые регулярно выступают на всероссийских соревнованиях, кубках и чемпионатах России. Вот последний чемпионат России 23 года в городе Орел от Татарстана было 12 спортсменов. То есть мы закрыли практически все категории, в которых мы могли участвовать. У нас всего 12 категорий. Вот, то есть 10 весовых и 2 категории ката. У нас в ката спортсменов не было представлено, это технические комплексы, но в категориях кумите спортивных поединков у нас были представители практически в каждой категории, и в некоторых было по 2 спортсмена. Вот. А если говорить о том, как их сохранить, то здесь, естественно, поддержка. Вот мы совместно и с Министерством спорта, и от Федерации, мы стараемся наших взрослых спортсменов максимально поддерживать. То есть вывозить их на турниры, какие-то там премии там, вручать им и так далее. То есть, чтобы у них оставался там, ну, определенный интерес дальше продолжать заниматься спортом, потому что ребятам сейчас вот по 23, по 24 года, в принципе, это уже тот возраст, когда некоторые строят семью, начинают работать там, и так далее. А эти ребята, они до сих пор в спорте, они до сих пор продолжают выступать, и их цели, они как бы, ну, не заканчиваются. У каждого из них есть цель, к которой они продолжают стремиться. Рахмет. Раиф Решетович, вы, бәлки, бұл сұрауға сіз жауап бересіз. В каком виде спорта по поводу этого, больше... По поводу того, что вот дети, там многие не могут пробиться там в карате. Вообще, честно говоря, ребенок должен себя, ну, как-то всесторонне развивать. Ну, должен и карате заниматься, наверное, и спортивной борьбой, и старший кряж, и самбо, дзюдо. То есть ребенок должен себя где-то найти должен. Возможно, может быть, дети в карате просто себя не находят. Такое тоже бывает. Кто-то уходит в спортивную гимнастику. Там у них получается. Потом смотришь, этот парень, допустим, в борьбе был так себе, там занимался, уходит в тяжелую атлетику, становится этот чемпион мира становится. Такие тоже моменты есть. Поэтому переживать не надо. Дети, они еще им развиваться и развиваться. Поэтому
на начальном этапе переживать не надо. Он должен всесторонне развиваться. А в каком виде спорта больше всего вот у нас в Татарстане? Есть ли такая статистика? Больше всего вот, ну, пробивается на высшую лигу, скажем так. Есть ли такое? Но вот смотрите, вот если я вам сразу скажу, крэш у нас сколько чемпионов мира? Каждый год у нас чемпион мира. Это в крэш. Борьба на поясах то же самое. Ну, в плавании неплохие результаты. Спортивной гимнастике тоже у нас неплохие результаты. Тяжелой атлетики тоже у нас неплохие результаты. Самбо, дзюдо неплохие результаты. Ну, а если считать по массовости, ну, понятно, что футбол у нас самый массовый вид спорта. Потом идет плавание. Сейчас сколько у нас бассейнов построили в республике? Сейчас в каждой сельской местности, в сельском районе есть бассейн. Поэтому плавание сразу раз и перешло на второе место. Вогнал волейбол. Раньше был волейбол, у нас был на втором месте. Сейчас волейбол ушел на третье место. Но это не говорит о том, что волейбол стал не массовый. Сейчас школьная лига пошла, да, очень хорошо проводятся мероприятия. Дети охвачены максимально, да, то есть это же здорово. Поэтому вот крэш у нас 12 тысяч человек занимается. Крэш. 12 тысяч человек занимается. Если его сравнивать с другими видами борьбы, он единоборством, он самый массовый считается. Крэш. Потом вот только вот одно плохо момент, то что вот вначале тоже вот, коллега говорил, что сейчас в сельской местности жителей становится меньше, молодежь уезжает в города, потому что уезжает, допустим, какой-нибудь техникум, ну, учиться. Ему 14 лет. Он занимался видом спорта. Ушел, все, он уже там уже, наверное, не занимается. А вот в крэше, тем не менее, они когда поступают в техникумы, институты, академии, университеты, там крэш есть. Там занимается крэш. Поэтому у этого вида спорта хорошая как бы, перспектива для дальнейшего как бы, развития постоянного. Трошки яхша реклама буду. А карате, вот мы всегда хвалим наш федерацию карате, потому что у нас все федерации хорошо работают, да, ну, более-менее хорошо работают, но просто вот им надо дать должное, потому что их федерация, она очень организованная. Вот, допустим, когда вот мы мероприятие проводим, мы всегда переживаем, мы хотим, чтобы мероприятие было красивое, там, да, все там, ну, все четко было, да, там, что касается соревновательной части, там мы не переживаем, потому что федерации там они организовываются, вот, именно соревнования. А вот сам на трибунах люди всегда, вот, именно те, кто любит карате. Хотя карате у нас сейчас в республике сколько занимается? 1002, наверное, да, примерно? Да, около 2000. А трибуны полные. Вот. И федерация очень организованная, поэтому... Рахмат. Ая? Манзараға кері қайтсақ, узған ел теге сөйләшеп көрәшүләр турында бик каты кисәткән иде Хәмитович та. Без карап барачакбыз һәм бу көрәшүләрнең аннары яки көтмәячәкбез, яки башка төрле бер җәза дип әйтегенә куштына каршында эшләячәкбез дигән иде. Узган елгы нәтиҗәләр ничек булды? Сөйләшүләр күзәтелдеме, юкмы? Һәм быел да ул сөйләшүләр булмас өчен нәрсәләр эшләнәләр? Бәлки судьялар турында да берничә сүз әйтеп китерсез. Кемнәр булачак судьялар? Сөйләшүләр дип менә безнең татар халкында ничек әйтелгән? Көчле берне егар, белемле меңне егар дигән гыйбарәтләр бар. Сөйләшәме юкмы, мин үзем кулларыннан тотканым юк ул көрәшләрне. Ләкин бер генә момент булды, кайчан мин килеп сорадым Рәкыйп Файзуллиннан. Көрәшәләр монда Булат белән Илдар Хамитов. Көрәшчеләрнең өстен астын белгән, бөтен аның гадәтләрен белгән Вакыйф Дәүләтшин тора, Булат Мусинның тренеры. Килеп сорадым, Вакыйф абый, көрәшчеләр сөйләшәме алар, сөйләшкәннәрме дим. Әлегә әйтә алмыйм ди. Киттем Рәкыйп Файзуллин янына. Рәкыйп Файзуллин, мәйтәм көрәшәләрме? Пока не ясно ди. Мәйтәм тренерлары да белмәгәч, гади тамашачыны, булар бит инде шул хәтле сөйләшкән булган очракта да сөйләшкән дип уйласаң индеме? Булар бит инде ничек искусство дәрәҗәсендә бу абстракт фикер дип уйлыйм. Мин үзем килеп аларны сөйләшеп торганнарын, әйдә син җиңдә, мин җиң дип күргәнем юк. Ләкин теге сизелә башлый икән инде, әлбәттә инде, мин бит акча куям. Монда как бы смотреть на публичное непонятное шоу тоже неинтересно будет. Шуңа күрә мондай берләр кисәтеләчәк. Әгәр дә инде күреп торабыз икән, теге көрәшәләр алар. Менә әйтик, шул ук Хамитов
Гилязетдиновны жеңген чаклары да бар, Гилязетдиновның Хамитовны жеңген чаклары да бар. Бу битендә теге берсе әле икенчесе кала дигән сүз түгел, бу димәк битендә булар бер-берсен яхшырак өйрәнәләр дигән фикердә йөртергә була. Минем үзем күргәнем юк. Үзләреннән дә сораган бар, сөйләшәсезме? Миңа инде алар әлбәттә сөйләшмәйбез, без көрәшәбез диләр. Шуңа күрә миңа калса көрәш матур була. Монда чөнки без әле юкка чыккан көрәшләрне дә кире кайтардык. Әйтик шул Каюм Хайдаров инде берничә ел күренмәйдер. Менә ул инде үзен ныклап әзерләй дип ишеттек. Шулай ук бик күп еллар Муса Җәлил чемпионы булып жүргән, Казан шәһәрен дерсел көткән Радик Шаймарданов. Менә ул шулай ук монда бит әле безнең җирәбәнчек туры килә. Бәлки алар барысы да бер юлы иң көчлеләр генә чыгып барыр. Шуңа күрә монда теге минимализировать ителә сөйләшү. Анда келәмнән читтә сөйләшсәләр, аларның үзләренең эшләре. Келәмдә якында утырасыз, ишетербез сөйләшәләрме юкмы? Якында утырачаклар тамашачылар. Судья безнең инде елдагыча, чөнки безнең манзараның үзенең аерым кагыйдәләре. Менә без узган елны Алмаз Сафин дигән егетне керттек, ә болай ике игезәк Динар Зинатуллин белән Ленар Зинатуллин, Минрахман Вакказов. Булар инде заманда шул Минрахман универсиаданы хөкемдарлык иткән кеше, шуңа күрә теге юк бар хөкемдарлар түгел дип әйтик. Алар хәзер дә теге Татарстанның баш хөкемдарлары вазифасында йөриләр, шуңа күрә без монда бары тик кешеләрне җыярга тырышабыз. Башкаларга да урын тар түгел, рәхим итсеннәр, үзләрен күрсәтсеннәр. Без бит келәмдә күзәтәбез, кемнең ничек эшләгәнен чамалыйбыз. Бүген әле бу ел менә әгерҗе көрәшләре булу да, әгерҗе көрәшләре дә шу менә миңа үземә кызык. Мин аларны инде 10 еллар күргәнем юк. Ленар Фаридовичның шундый куәтләп җибәрү, бу моментны игътибарын җибәрү миңа үземә бик теге күңелгә якын килде. Шуңа күрә әле мин үзем дә оештыручы буларак та шаккатып карап утырачакмын. Каранчык көрәшәләр икән. Алар кайсылары? Мин җиңгән егетләр, бергә көрәшкән Сабантуйда. Шуңа күрә миңа кызык үземә шәхсән. Алып баручылар кемнәр бу? Алып баручы безнең инде без теге үзебезнең традицияларга хыянат итәргә тырышмыйбыз. Безнең инде комментаторлар Әбри Хабриев, Фәрит Салихов, сәхнәдә алып баручы Азилә Батырхан дип сөйләштек. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Ну, тагын инде шул бәйләнә дип уйламагыз. Айдар Рауфович, сезнең менә пресс-релизда да бер кайда да көрәш сүзе күзәтелми һәм поясная борьба, поясной вид единоборств дип бара инде. Бу принципиаль рәвештә шулай көрәш дигән атаманы кулланмаумы? Көрәш дигән сүз ул менә минем колакны йөртә. Телевизор каналларынан тыңласаң, күреш, кореш, покорешу, покорешу, нинди генә төрләре юк. Нинди кураж бар, нинди генә по куражу, нинди видтан көрәшәбез. Шуңа күрә мин бу сүздән татар сүзендә кореш дигән сүз юк. Көрәш дип язылган булса, без каршы түгел. Шуңа күрә Не кореш говорим, юк, көрәш дә. Шуңа күрә мин аны татар алфавитын татар теленә үстерәбез дип инде. Татар сүзен бозып, кореш дип хата белән язасым килми. Шул сәбәбе. Беренчедән, икенчедән, ул бит инде элек-электән милли спорт төре булган. Теге әлбәттә милли спорт төрләрен кертү реестрда без дистәләгән многонациональная республика. Многонациональная страна дип әйтик. Әгәр дә хәзер көрәшне кертсәләр, теге олимпия виды итеп, яисә башка төр итеп, ул мөмкин түгел. Ни өчен дигәндә, чөнки башка халыкларның да үзләренең милли төрләре булачак. Көрәш сүзен кулланмау, ул менә шуның белән аңлата. Ник барсында да каратистларда да пояс бар, көрәшләрдә да пояс бар. Поясные виды спорта бит инде ул, нәрсә әйтсәң дә. Хәтта менә бу поясны бирү дә мин уйлыйм, без беренче булып хәзер менә карыйм Казакстан барысы, алар пояс бирә башладылар, мен бит аларны өйрәнеп торам, арчы биргәннәр юк. Беренче булып Манзарадан соң бирелде Башкортстанда шушы көрәшче поясной вид спортыга Башкортстанда Сергей Павлик менә шу пояс. Көрәшчеләргә теге сугыш төрләренә караганда пояс бирү күпкә логичныйрак. Чөнки билбау өчен көрәшү перчатка бирсеннәр башка төрләрдә. Бездә менә билбау булачак. Шуңа күрә поясной вид шуның белән аңлатыла дип әйтик. Рәхмәт. Сораулар бармы?
Олар булмаса төгәллибез матбугат конференциясын. Әйтер сүзләрегез. Мгм. Хөрмәтле коллегалар, дуслар, чыннан да бу Манзара премиясы, аның төп максаты татар телебезне, татар мөхәммәтебезне, көрәшне, менә көрәш дип татар кешесе көрәш дип әйтә инде, аны дөрес дип әйтә, сакларга, үстерергә. Без инде менә шундый яшь батыр булган егетләребез өчен бик зур рәхмәтле, шушы зур эшне алып барган өчен. Бу бит инде зур ихтияр кеше, зур йөрәкле кеше генә шундый зур эшне алып бара ала. Без инде шушы егетләр шушы эшне эшләгәндә булышырга, тартырга, бергәләп үстерергә һәм дә инде матур нәтиҗәләрне күреп яшәргә. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт. Всё. Төгәллибез. Барыгызга да зур рәхмәт. Мы завершаем пресс-конференцию. Спасибо. Зур рәхмәт.